Сәлем, дуслар! Минем исемем Миләүшә. Мин Лондонда тормыш иптәшем белән торам. Ул монда университетта укый. Барыгызны да Татарстанга кунакка чакырам. Безнең илебез бик матур, җәйләребез ямь-яшел, кышларыбыз аппак. Мин үзем Казаннан һәм сезгә Казан турында Абдулла Тукайның «Пар ат» шигырын укыйсым килә. «Пар ат» Жиктереп барат, Казанга туп-туры киттем карап. Шаптыра атларны кучер, суккалап, татарткалап. Киш иде шатлык белән, нурлар чәчеп ай ялтырый. Искән әкрен жил белән, яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтын, уй миңа тик әллә ни җырлый укый. Нәрсәдәндер күз эленгән, һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-якты, яп-яткыр күрәм. Ах, бу нинди айрылу, гомремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем. Мин булай, шулай итәм дип, төрле уй корган җирем. Шундый уйлар берлә таштай катты китте башларым, чишмә төсле ихтиярсыз акты китте яшьләрем. Әйтә иртәнге намазга бик матур, моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар, түрәләре, пышмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмаклары. Монда хикмәт, мәгърифәт һәм монда ғирфан, монда нур. Монда минем гнешкә биләм, җәннәтем һәм монда хур.